Башкалабыз Казанда «Знание о героях» геройлар турында белүү дип исемләнгән проект старт алды. Ул танылган фән, сәнгать эшлекләренә, ватаныбызны саклаучыларга, аларның батырлыкларына һәм ачышларына багышланган. Белгечләрнең лекцияларына мәктәп укучылары һәм студентлар да килделәр. Білім жәмғияты марафонына Алена Артемьева инде 3-нче тапкыр килә. Нияте Россия тарихында истәлекле хәлләр белән якыннанрак танышу. Бу вакыйгаларда Татарстан һәм Казанның роле белән кызыксыну. Каждый раз тема меняется, поэтому каждый раз что-то новое. Һәр вакыт тема үзгәрә. Безнең илдәге вазгыятьтә заманында кылынган батырлыкларны онытмау бик мөһим. Ватандашларыбызның батырлыклары турында белер өчен бирегә Альмир Тахиров та килгән. Я сам на самом деле сдаю историю на ЕГЭ. Мин үзем бердәм дәүләт имтиханын тарих фәненнән тапшырам. Тарихка ilişкерткән кызыклы кешеләр турында лекция тыңлау бик тә кызыклы булды. Геройлар турында белүү масштаблы агарту проекты инде традицияга әйләнде. Марафон яшьләрне Калининградтан Чукоткага кадәр кылычлады. Төрле һөнәрләрнең иң яхшы белгечләре 43 мең лекция укыды. Казанда Россия космонавты сынаучысы Николай Тихонов балаларга космос турында кызыклы күп нәрсәләр сөйләде. Мәсәлән, очуга космонавтларны әзерләү ничек баруы турында. Хочу постараться зажечь у ребят интерес. Бу һөнәр белән кызыксыну ятырга тырышасым килә. Кешеләр моны мөмкин түгел дип уйлый. Кемне дә булса кызсындырырга һәм ялый алмаслык үрләр юклыгын аңлатырга тырышабыз. Геройлар безнең арада һәм бу шактый җиңел. Иң мөһиме теләү, хыяллану һәм ышану. Проектның максаты яшьләрне югары кыйммәтләр, батырлык, ватанга мәхәббәт хисләре уяту, үз тарихларын зур эшләр башкарган кешеләр сөйли. Бу махсус хәрби операциядә катнашучылар гына түгел, волонтерлар, табиблар, галимнәр, коткаручылар, спортчылар һәм сәяхәтчеләр. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.